Бәлкем исәннәрмесез, сәлам, хей. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар, без дәвам итәбез бәйрәмнәребезне. Мин юморист тапшыруы импровизация. Әгәр дә синең кәефең начар, яисә борыннан мангаларың чыкты, борчылма, экран арена якынрак кил, без сине төзәтәбез. Чөнки бездә ин оста юмористлар, алар бөтен кәефне күтәреп, бөтен авыруларны юкка чыгарып бетерәләр. Импровизация башлана, нәрсә шул импровизация? Ягъни безнең уенчыларыбыз сәхнәгә чыгып, үзләренең ниндидер текстларын яисә мәзәкләрен сөйли башлыйлар. Һәм шул вакытта мин аларга сүзләр күрсәтәм, төрле сүзләр, һәм шушы сүзләрне кыстырып, алар үзләренең юморларын дәвам итәргә тиеш булачаклар. Ә инде кемнең юморы кызыграк, кемнең мәзәге шәбрәк, аны инде безгә жюри әгъзалары әйтеп бирерләр. Ә кемнәр соң бездә жюридә, әйдәгез әле танышып китик. Ул өендә бер кайчан да ашамый. Ни өчен дигәндә, ул эшендә ашап кайта. Булат Бәйрәмов танылган шоумен, продюсер, тәмле көрәш алып баручысы, шулай бит. Инде икенче жюри әгъзасы әлбәттә һәр вакытта да безнең егетләребезне бизәп торучы кызларның берсе. Ә инде кем турында сүз бара, ул инде белмим, эстрадада ин шибәр, ин матур, ин сөйкемле, ин мөлаим, ин Татарстанның атказанган артисты булган Гөлназ Сафарова бездә бүген конакта. Инде эстрадабызның ин бруталь, ин көчле, ин батыр, ин шәп егетләрнең берсе, аның телефонны шалтыраткан вакытта һәр вакытта да бар тик бер көй генә уйный, ул да булса тырналар. Татарстаннан казанган артисты Булат Нигъмәтуллин. Сасыбырын, мәхәббәт торган урын, сине ташлап киткәннәрнең буталсын иде юлы. Дигән бик мәгънәле рифмалы җырны шигырьнең авторы һәм башкаручысы Мунча ташы эстрада театр Татарстанның халык артисты Гамил Асхадулла. Инде шулай ук үзебезнең рәхмәтләребезне әйтәсе килә, шушы тапшыруында безгә булышкан һәм дә үзләренең рестораннарын тәкъдим иткән Туган авылым рестораны комплексына һәм шулай ук безнең яраткан театрыбыз Мунча ташы эстрада театры. Әйді біз тапшыруыбызны башлап җибәрергә әзер һәм сәхнәгә беренче конкурсантыбызны чакырасыбыз килә. Балташ районы Кешкәтбаш авылы егете Ильяс Шаһиев. Hayırlı gün isəmisiz, hayırlı kеш, hayırlı gün, hayırlı tün, mühim түгел, isəmisiz. Assalamu alaikum. Шығышымды баштап жибәрәм иң қызыклы тормыш ишрaqлары белән, ләкин сөйлем ишрaqларының берничәсен, кыскасын, бер озынын түгел. Мисал өчен, шундый бер кызык ишрагым булды. Шәһәр урамында бер кайнана оныгыны баш киемен ошатмыйча тора. Йөри инде бу, баш киемен ошатмый. Хай, балага шушындый баш киеме алалармы инде? Хай, тишек бит бу баш киеме. Тишек юнсыз килен, нәрсәгә тишек баш киеме алган. What юнсыз тишек килен. Яра мөһим түгел. Баш киеме иде минем сүзем. Баш киеме, хай, мәйтәм шишәгә ошаган улым синең баш киемен карап торам. Аракы шишәсенә ошаган, озынрак әзгенә. Кем алай инде шундый баш киемен юнсез. Хай анаң. Мин авыл килене. Нишләп мин үземне авыл килене дидем ул? Мин авыл килене түгел. Мин авыл малае беләм. Будай ашап үскән малай мин. Будай быткасын ашап үскән малай мин. Нишләп мин белмәскә тиеш диәл ул будайның авылда үскәнем. Килен кайнаналар телендә хай буларак яңгырый. Шуның өчен будай сүзе беренче чиратта будай дигән бутканы аңлата. Бармак, минем бармагым узун. Кытай таягы кебек. Иң яхшы бүләк Кытай таягы. Миңа бер кыз рефератын язып биргән өчен студент чорында менә шундый бармак кебек Кытай таягы бүләк итте. Нишләтергә белмәдем. Ләкин авылга кайткач, бәрәңге пешергәндә казан астына ягу өчен шул бармак Кытай таягыннан да әйбәтрәк утын юк икән. Капчыгымды тот әле мәрәяме. Бирделәр дип бушка сиңа бу Кытай таягы. Капчыгыңды тот. Татар сиңа бушка бирә дип бар. Капчыгыңды әйтәмиш. Булай капчык дигәннән безнең капчыкта лапаста һәр вакыт будай ята. Шайтан алгыры. Колхоз рәисе бөтен колхозны талап бетерде. Шу будай дигәндә искә төшеп китә. Шайтан бөтенесен талап бетерде. Бик зур рәхмәт, арабызга шайтан кергәнче, инде тәмамларга кирәктер дип уйлыйм. Алкышлар, әйдәгез әле барыбыз бергәрәп.
Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде жюри әгъзаларының да фикерләрен тыңлап китәсе килә. Нәрсә уйлыйлар микән алар Илназ турында. Башлыйбыз Булат Бәйрәмовтан. Беренче булып чыгыш ясау һәр вакыт авыр һәм аның плюс яклары шул, ул беркайчан да тукталып калмады, төртелмәде диярлек. Һәм биремдә менә ул алдык маңгайны, маңгай. Аны бер тапкыр әйтеп, ике тапкыр әйтсәм буладыр, китеп барырга буладыр, үзеңнең теманы һаман дәвам итеп, үзеңнең хикәяңне дәвам итеп, киресем теге маңгайга гына кирип китергә түгел. Әгәр дә бу инде киләсе чыгыш ясаучыларга да әйтәсем килә, сүзне кадәр кыстырып алдыгыз, киттегез үзегезнең хикәягез буенча. Булай миңа калса, тулайым алганда бик яхшы чыгыш ясады. Тишек турында күбрәк сөйләргә кирәдер. Маңгайга караганда. Бик зур рәхмәт. Инде нәрсә уйлый микән Булат Нигъмәтуллин? Нәрсә дип әйтәсе килә? Икенче конкурсларның чыгышларын менә карыйсы киләдер. Чагыштырыр өчен. Шуңа күрә мин әле тулысынча гына әйтә алмыйм, ничек чыгыш ясаган, нинди дәрәҗәдә. Менә мин киләсе чыгышларны карагач, аннан соң бер нәрсә әйтә алырмын дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Начар булмады. Бик зур рәхмәт. Инде менә чын качок сүзләрен әйтте безгә. Булат шулай бит. Ин матур, ин шибәр жюри әгъзасына сүзне тапшырабыз. Гөлназ. Юк, мин моны бер хикәя дип тыңлап утырадыр ин башта. Бу бер хикәя булып чыкмады. Бу импровизация. Бу һәрбер сүзгә аерым бер җөмлә, берниндер мәзәк әйтергә тиеш, кызыклы, Егет шундый эмоциональ булу миңа ошады, ул тире, эмоциональ, аңа карап тору кызык. Ләкин миңа теге шайтан алгырыдан башка бүтән бер нәрсә дә кызык булып тоелмады. Шайтаннар күбрәк кызыктыра инде. Шайтан алгыры дигән, уларны ничектер теге тиз генә шайтан дигән сүз дә килеп чыкты, уларны шолт итеп текстны да шәпеп куя алды шулай, дөресме? Һәм ничектер кызык булды. Калган индер бармаклар белән булды. Бармаклар кызыктырмый сезне. Бармаклар һәм тишекләр мине кызыксындырмый. Бик зур рәхмәт. Менә Гамил Асхадулланы инде безнең жюри рәисен нәрсә кызыксындыра микән? Шуны тыңлыйсы килә. Менә Гөлназ сүзләрне кушылып әйтәсе килә. Күрсәтелгән сүзне кызык итеп катнаштырып җибәрергә кирәк. Тут капшың да әйбәт булды менә. Менә шундый прямой туры килүенә карамагыз, ишкер бурыбрак кызыграк чыксын өчен. Чтоб залдагы кешегә кызык булсын өчен. Ул туры килү аның бик кызык түгел, менә именно бик туры кил. Моментында туры килмичә әйтсәң, шу кызык була. Шуңа күрә башым Ильяс молодец, чынлап та тире Гөлназ әйтмешли, бер дә тик каушап калмады. Акмык килеп туруш булмады. Молодец. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әлбәттә инде беренче булу һәр вакытта да авыр. Инде киләсе конкурсантлар күз кулак салганнардыр дип уйлыйм. Һәм киләсе безнең шулай конкурсантыбыз Актаныш районы Адай авылы егете Ралиф Ямалиев. Каршы алабыз. Исәнмесез, хәлләрегез ничек? Мин сезгә сөйләп китәсем килә. Бер мәлне бер көнне Шеби, Шәйнүк мин сукырга төшәргә булдык. Шәйнүк дип әйтәм нәрсәгә, бурыны учлы булганга. Шеби йомырка салмай ул просто сугышырга ярата. Шулай хәзер матайга отыкта төшеп барабыз, Шәйнүкнең күзенә ябышты пәрәвәз әйбит. Мин тотындым Шәйнүккә. Шеби люлькада хәзер шаба, газны ачты. Пәрәвәз битенә ябышкан, аның пәрәвәзендәге Человек паугы миңа сикереп менде, бит. Хәзер суга барып та җитәлмәдек. Казылга ашасы килеп китте. Казылга ашасы килеп китте. Шеби әйтә, ди күрше авылга барып киләбез ди. Минем братлар бар ди. Мәйтәм, казлар синең брат түгел бит ул, мәйтәм, Шеби. Син нәмә сөйләйсең? Казылык ди, барыбер тәмле ул ди. Шәйнүк мин тагын киттек хәзер күрше авылга. Күрше авылга барып ятабыз. Шәйнүкнең кымганы калган өйдә, оказывается. Кымганы өйдә калган. Кайтып киттек кымган артыннан Шәйнүк белән хәзер. Шеби һаман люлькәдә утыра инде. Кайтып барабыз, юлга чырады безгә Мисәвер абый. Мисәвер абый туктатты да безне, карагыз әле улларым, сез иди, нәрсәгә ди туда-суда килеп йөрисез ди, минем ишәк күренмәдеме монда ди. Мисәвер абый, мен ди ишәк мәйтәм, без бит монда әллә куя түгел, без бит мәйтәм казылык артыннан барабыз. Ишкәк икән монда, оказывается, ишкәк. Күрмәйдә торамын, ишкәк. Ишкәгем бирдек тә Мисәвер абыйга, китте казылык артыннан. Казылык артыннан барганда безнең юлга бер бүрәнә килеп төште. Бүрәнәне хәзер Шеби, мин Шәйнүк төштек тә бит, шәүләп күтәрдек тә хәзер бит Витсин белән теге Николиннар шикелле алып очырдык куаклыкка. Кире утырдык хәзер, мин хәзер Шәйнүк артыннан барамын бит. Аның кулаклары зураймы? Матайда барганда мәйтәм әле без суык буена төшеп җиттек микән дигән идем.
Хамыр батыр безгә кырга килеп чыкты. Бит хәзер Шәйнүк Шеби мин чыктык та Хамыр батыр белән сугыша башладык хәзер, әйме. Ну безнең Шебинең кулагын тешләде Хамыр батыр, бит. Менә кычкыра. Шеби Шәйнүкне тарта. Мин Хамыр батырны тартамын. Тегесе кулагын тешнәгән тегенең. Бер-беребезне шулай тартып йөргәннән соң Шебинең коймак ашасы килеп китте. Шебинең коймак ашасы нәрсәгә килеп киткәнен мин аңлайм. Гәүдәле ул, аңа постоянно я сөттер, я коймактыр, я эпидер, нәрсәдер булса күшәп йөрергә кирәк аңа. Шул көнне без тәки су керәлмәдек, өйгә кайтып җыкласы булды инде. Алҗа биттек шул көнне, вообще, ишкә гизләп. Бик зур рәхмәт, алкышлар Ралиф! Ралиф Ямалиев. Шеби кымган һәм Ралиф маҗаралар булды бу. Бу кушаматлар кебек. Шулай бит. Инде безнең жюри әгъзалары нәрсә уйлый микән шушы Актаныш егете турында? Гөлназ Сафаровдан башлыйсы килә. Мен аманда иң кызыгы беләсең нәрсә тоелды. Син теге сүзләрне тотып торасың, әйме? Авызы сөйләмәс көнне карый алмашынмадымы инде? Алмашынамы инде дип теге шал-шул сиңа борылып карый. Булай нормаль булды кебек. Молодец, егет тырышты, Тырышты. Молодец, тырыш егет. Шулай бит инде, тырыш. Ләкин артык күлке булмады. Тырышты. Ничектер мен авыррак булды тыңлавы. Шебимисең ул? Нинди шебисең ул дип. Теге Шеби, әйе. Ну, авыррак булды тыңлавы. Бәләкәй кешеләргә шеби диләр менә гадәттә, Сары чәчле кешеләргә шеби диләр. Сары чәчле. Сары шеби янсы инде икенче дибер. Әйе. Бик зур рәхмәт Гөлназ Сафарова. Булат Бәйрәмов. Сезнең фикерегез? Мин шуны әйтә алам, туктап калмады, төртелмәде, гөл сөйләде дә сөйләде. Бу аның плюс ягы. Һәм шулай ук менә сүзләрне җиктер кызыклырак куллансалар, монологта кызыклырак булыр безгә тыңларга, тамашачыларга, тыңлаучыларга. Теге менә ул аларның җиктер логик яктан ятып бара барысы да, бүрәнә каршыбызга бүрәнә килеп чыкты дип анда. Я килеп чыкты, не килеп төшмәде ул, яисә матайга килеп кысылмады. Без әйләнеп очмадык шуның белән. Нәмәгә очмады? Менә нәмәгә очмадык шуларга килеп чыкты, төшеп алдык менә. Җиктер кызыклырак контекстта кулланырга кирәк менә. Сүзләрне. Шул гына минем киңәшем, булай тулайым алганда, ярый. Бик зур рәхмәт. Безнең Булат Нигъматуллин фикерен тыңлыйсы килә. Хәзер инде менә чагыштырып әйтә алам. Беренче чыгыш ясаганда, әлбәттә, кызыграк моментлары күбрәк шикелле миңа. Икенче чыгышта ничектер менә логикага гына бәйләнгән шул сүзләрне әйтү булды. Теге кызык моментлары булмады, ләкин икенче чыгышта булды ничектер паузасыз дип әйтим инде. Паузасыз һәм Шәйнүк белән теге Шебине мин аңламадым кем икәннәрен, конечно, әллә алар тере, әллә юк дигән шикел. Кемнәр икәнен мин аңламадым. Матайда баралар. Матайда баралар. Но булай уртача алганда нормально дип әйтим. Менә бит, бик зур рәхмәт. Инде безнең жюри рәисе Гамил Асхадулланың да фикерен тыңлыйсы килә. Гамил абый. Менә нәрсә әйтәм, менә дуслар. Сүзне күрүгә сикереп китәләр. Тиз генә нәрсә куярга икән дип. Башта уйлагыз, сез турышы юк. Мәсәлән, казылыктан соң чыкты бүрәнә. Казылыкка барып җиттек, карасам тегенең казылыгы бүрәнә хәтле. Теге Шеби шуны бер каптым, Камыр батырны хәтле булды башы. Вот надо кушарга. Бу Актаныш егете беренчедән шын авылда үскән бала инде, Актаныш ягын беләсез бит инде. Миңа аның чыгышы ошады, чөнки шандырып сөйли. Даже дөрес сөйләмәсә дә кызык шикелле. Шуңа күрә менә әкрен шушы импровизациясы килеп чыктаның. Шулай да бу сәйбәт теге сәйбәт дип тулы, анда чыгып уни башлаган шәрәхәт түгел, булдырды, молодец. Бик зур рәхмәт, чыннан да авыр бирем. Без дәвам итәбез. Мин юморист тапшыруы икенче сезон һәм киләсе конкурсантны күреп каласы килә сәхнәдә. Ул да булса Күкмара егете Норты авылыннан Гафур Ибраһимов. Сәмсез. Бер вакыт шулай 11-нче сыйныфны бетергән вакыт күрше авылга кызлар кайтты инде. Без инде теге яшь вакыт дигәндәй киттек күрше авылга кызлар янына. Шунда берсенә гашык булып кайтты инде. Шул ук төнне яздым мин моңа, мәйтәм бавырсак ашсыңмы? Юк ашамыйм ди, нәрсә кирәк иде. Мәйтәм вот иртәгә очрашасыз килгән исең. Әйдә, кич белән очрашабыз сәгать 9:00 инде. Яра кайтып җиттем, кичне зарыгып көтәм инде бүгенге. Кич белән бер эш килеп чыкты. Тегендә тишекне ямап куярга кирәк икән.
стенада тишек бар, шуны ябып коярга кирәк. Мин моны нәрсә белән ялгарга дип уйлыйм. Искә төште, выпускной белән безнең флешка бар иде дус кызда. Шул флешка белән ябып коярга дип уйладым да, киттем бу дус кызга флешка артыннан. Флешка артыннан киттем. Тегендә күршесе шиша күтәреп чыккан инде. Әзрәк сомытты инде теге. Эшең бармы дигән була миңа. Мәйтәм, пока берәр сәгать бар әле, теге кыз янына барасы бар, үземнең берәр сәгать бар, мәйтәм. Нәрсә кирәк, мәйтәм. Менә урманга барып кайтырга кирәк иде. Будай юк микән да ди, бердә урманда шуны карап кайтырга кирәк. Мәйтәм, будай юк багайннан да басуда үсәй багай. Ярамый мәйтәм, әйдә барыйк. Ха көтеп торды, 10 минуттан кайтып җитәм ди. Кайдыр китте дә, 1 сәгать юк, 2 сәгать, мәйтәм. Обещал инде миңа, мәйтәм, нитәргә кирәк, булышырга кирәк. Шунда бармак казып утырайым. Бу кайтып җитте 1-2 сәгатьтән. Теге хаман тагын да салынып тинрак. Син дигән була турбага менә күрсәтә әле ди. Әйтәм нисәгә, агачка менә аласың икән, сиңа абыйың әйбәт менә ди. Мин тегендә шайтан сыман менеп киттем дә инде, шул әйбергә турбага вот әйбәт менә син икән, әйдә ди, киен ди. Әйтәм нисәгә киенергә. Карыйм бу менә ди, калын киемнәр алып чыккан. Капчыгын да киертеп куйды өзенең. И битлек алып чыккан. Мин белеп алдым моннан, ди, сомнение башта сомнение барлыкка килде дә, әйтәм, Болгорт артыннан барабыз багай. Агачтан эшләп дип уйладым да, оказывается, урманга киттек дигәндә, агачка мендем, дигәндә моңгайлар тирләде инде. Теге үзем биеклектән курыкмыйм, Болгортлардан бик куркам. Беренчесен төшерәм, беренче умартаны шул дигәндә әйбер, теге ябып куйдым да инде, әйберен келәттән. И бетте яра. Анары уяндым. Анары уяндым, дип әйтте Гафур Ибрагимов. Алгышлар. 11 класста укым ди, чынбарлыкта егеткә 20 яшь, әгәр дә кемдер шикләнеп калган булса, зур инде уже үскән малай. Ярым мин әйтәм, мин тагын бер тапкыр менә шуңа инандым. Юморист булыр өчен, име? Кешенең барыбер тышкы кыяфәте, аның сөйләү манерасы, ул ничектер табигатьтән бирелгән булырга тиеш. Менә Гамил абыйныкы кебек, име? Карыйсың да көләсе килә. Алар гомумән ошаганнар бит Гафур белән. Миңа менә бу егет шат чыгуга, ничектер елмаю барлыкка килде беренчедән. Икенчедән шунда кызыклы итеп сөйли, менә Симпатия. Тузга әзмәгән әйбер сөйли, име? Беләсе килә, нәрсә булганда? Кишүлә чыгам, ул теге кызны күрәм, ул ничектер кызык һәм сүзләрне бик урынлы гына әйтеп үзенең текстына ул кертеп сөйли алды. Маңгай тирләгән иде, шайтан кебек менеп киттем дип супер, миңа вообще яшады. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә бит. Инде чагыштырга хәзер тагын да күбрәк кеше булды бит инде, әйме, Булат Нигъмәтуллин. Бу егет чыккачтан мин моннан күләсе килә башлады уже. Шулайрак менә ничектер менә үзенә теге юморист буларак җәлеп итә дип әйтәмсең инде. Яра, анысы мөһим түгел. Хәзер бу егет турында әйткәндә, бу конкретно паузалар белән сөйләде. Теге текстта аңлашыла. Нидә сүзләрен дә кызык итеп кыстырып куйды. Ну, ул теге туктап тору дигән сүз түгел, теге югалып калды дигән сүз түгел. Ничектер аңлашылды дип әйтәм инде. Теге ашыкмады да. Урына җиткереп, бераз кыюлык кына әзгәргән җитеп бетмәде. Нидер теге кыюлык җитеп бетмәгән кебек булды. Булай миңа бик ошады. Менә бит. Шулай чыннан да, әле яшь булуына карамастан, Булат әфәнде Нигъмәтуллин, менә шулай ук урманнарда йөрергә яраткан кеше. Кыюлык җитмәүне мин аңлатам, бу импровизация биременең авыр булуы белән генә. Булай тулайым алганда аның образы бик яхшы, туры килә үзенә күрә сөйкемле сөяге бар дип әйтергә теләде минем коллегаларым. Бу җегеттән юморист һичшиксез чыгачак. Ул үзенең юнәлешен тапкан, бу юнәлештә эшләргә. Тулайым алганда яхшы. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм инде юмор остасы, юморның мэтрсына сүзне бирәсе килә. Жюри рәисе Гамил абый. Мен үземнең коллегаларга кушылам, чөнки алар барысын да әйтеп бетерделәр бу җегет турында. Чынлап та менә өченчесе чыккан саен ничектер үзенчәлекле уже аңлап та утыралар. Киләсе чыгышларга уңышлар телим. Син молодец туган. Без дәвам итәбез һәм безнең чираттагы ахыргы конкурсантыбыз дип әйтәсе килә. Мамадыш егете Айнар Асатов. Сәлам дуслар, хәерле көн. Хәлләрегез ничек?
Сезгә сөйләшеп үтәсем килә, дусларым, монда килү юлымны. Килдем мин монда сезгә ерактан, Мамадыштан инде әйтеп үткәннәрчә. Килдем Блаблакардан машина яллап. Һәм килеп алырга тиеш иде мине Land Cruiser Prado. Ләкин килеп алды мине Land Cruiser Pony. Матис. Рөлдә шайтан алгыр, мин әйтәм, нәрсә бу? Кая минем Prado? Рөлдә бабай утыра. Барабыз, бабай белән утырып киттек, әйме 70 белән. Эш авыз гына трассадан 70 белән малай. Бабайга 70, спидометрда 70. Тәгәрмәш тишек бугай мәйтәм, ахырысы бигрәк әкрен барабыз. Яра, Матис балай да теге. Артык маттанырлык машина түгел, иш тәгәрмәчтә дә барып җитербез әле. Нәрсәсе бар аның. Карыйбыз юлда бүрәне. Ләкин Матисны бу туктатамыны, тиз генә үтеп киттек без менә нәрсә булган иде аңа. Бабай минем белән әңгәмә корырга булды. Исемең ничек ди? Мин әйтәм, Камыр Батыр түгел, конечно. Ойнар. Ярар, Ойдар. Дәвам итәбез юлны ди. Мәйтәм, Ойдар түгел, Ойнар. Ярар, Ойнур ди, мәйтәм, Ойнар. Шулай бер 5 минут барып та мәйтәм, ярар, Илдар. Сезгә җайлырак булсын инде. Шулай, бабай кисәк кенә торды. Менә 3 тапкыр маңгай белән аварийга эләктем бит әле ди, 3 тапкыр ди. Барам инде шулай спокойно мәйтәм, 3 тапкыр эләктем. Каешны эзли башладым. Каешны эзлим түгел. Каеш юк, беләсезме, эләктерелгән нәрсә юк. Бабайга карыйм, бабайныкы да юк. Анда пәрәвез ялаган тиякта уже. Ну бабайга җитмеш нәрсә инде үзен сакламый. Мин бит әле яшь, мәйтәм, кая безнең ремень. Казалык ашысы килә башлады балай. Мәйтәм, үлем якынлаша акырысы. Ашыйсылар килә озактан, мин әйтәм. Һәм бабай әйтә, курыкма улым, курыкма ди, дирәгенеме? Ул рус бабасы иде. Иконкасын миңа таба бурып куйды. Мәйтәм, бу миңа булышыр микәнсең, шешә юкмысың, мәйтәм, берәр. Хотя бы катык белән дигән идем. Юк, дуслар. Һәм беләсезме, барабыз шулай, барабыз, бабай бармак күрсәтә. Бабай бармак күрсәтә дигән иконкага күрсәтә икән, карыйм. Мәйтәм, бабай бу миңа булышмас. Иштән генә әлхәмне укый башладым, беләсезме? Мәйтәм, теге апостол Петрның күзенә карап әлхәм укыган юк әле, дуслар, конечно. Менә нәрсәдер дип әйтәсе идем, дуслар, менә Матиста бөтен нәрсә бар. Бөтен нәрсә бар, дөресен әйткәндә, ләкин кымган юк икән. Менә бабай үзе әйтте. Кисәк кенә. Менә шул дуслар, бөтен әйтәсе килгән сүзем шул булгандыр дип йомгаклармын, наверное. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, кеше алкышлар Айнарга. Әйдәгез әле алкышлыйк. Айнар Асатов, Мамадыш. Шуннан да импровизация ул бик авыр әйбер, үзегез сизгәнсездер. Бераз Айнар белән Айнар турында сөйләшеп алыйк әле. Булат, нәрсә уйлыйсыз менә? Оныткан шәй димәле. Менә Айнар бер генә шул карап алмады вакытында теге кымган дигән сүзгә. Әлхәмне укыр алдына хәзер тәһарәт алып килергә дип әйтеп буладыр. Шулай бит бәйләп теге кымган белән. Яисә укыганнан соң их тагын тәһарәтем бозылды инде дип. Менә вакытында карап алмады. Кызык буладыр. Яра. Но молодец. Миңа иң беренче чыгып килгәч тә шады аның үзен тотышы. Ул үзен бик иркен тота, тембры шулай ук бик матур, аңлашыла сөйләгәне барсы да. Һәм миңа калса бик кызык кына сөйләде һәм барсы да аңлашылды. Һәм белмим, минем өчен, минем организм өчен бу теге ничектер теге бодай казылык дигәннән соң ашсы килдеме әллә? Җиңел усваиваться дип әйтәм инде. Җиңел усваиваться. Миңа рәхәт булды. Бик зур рәхмәт. Шулай ук Булат. Кстати, бездә 2 Булат. Гамил абый, Гөлнас, желаниеларыгызны загадывайте. Булат, әйдә. Бер желание 50 сум бүген. Син шулаймы? Син 50 сумга желаниелар? Әлбәттә. Минем Айнардан соң шулай сөйләшәсе килә. Сойлап алу итабында да ул үзен бик яхшы күрсәткән иде ул җегет. Шуңа күрә темадан чыкмады. Сойлап алган темасына тугры калды ахырга кадәр. Менә Булат әйткән сүзне, менә Булат миннән урлап әйтте ул, чынлап та. Тәһарәт алып кымган күргәч, юк әле монда дәвам итеп буладыр, кымган белән дә. Тәһарәт аласы килә башлады. Кая кымганың дип бабайдан сорадымы? Шулай менә шунда китергә буладыр. Бабай урыс иде бит. Ну шуңа бит бабай әйтә бит, мин урыс, кая бездә кымган булсын дип, менә шулайрак. Ярар, ансы мөһим түгел, иң мөһиме афәрин биремне тулайым диярлек башкарып чыкты. Тавыш тембрда, образда туры килеп тора үзенә. Молодец. Бик зур рәхмәт. Менә Гөлнас Сафарова кымган турында нәрсә уйлый микән?
Гомумән беләм икән ул нәрсә укымган. Булат Байрамовларның да юмор бик кызык түгел әле монда. Шулай әйтерем, булай әйтерем дип утыралар я. Теге метр кебек. Әллә ни кызык түгел әле монда. Җиңел дим имеш. Миңа бу егетнең тышкы кыяфәте ошады. Әйткәнемчә әйтәм, бит менә юмористлардан дөрес шундай бер булырга тиеш, үзенә тартып торган чыкты, көләсе килә, кызык, молодец, име? Һәм мин бу егеттә тагын шуны сиздем башкалардан аермалы буларак, ул аудиториядан курыкмый. Ул сөйли, ул сөйләгәнендә онытмый, ләкин сөйләгән вакытта ул Булатка карый, аның реакциясын күзәтә, залга карый, залның реакциясын күзәтә. Менә булай параллель эшләгән кешеләр, алар сирәк. Димәк, ул сәхнәне туя, сәхнәне күрә һәм Сәхнә белән эшли. Тамашачы белән эшли. Бу бик зур әйбер. Һәм шул ук вакытта үзенең фикерен дә онытмый, шаяра бара. Шуңа күрә молодец, егет молодец. Миңа ошады. Менә бит юкка гына атказанган артист бирмәгәннәр икән сезгә, Гөлназ ханым. Дип әйтәсе килә инде шулай бит. Безнең Татарстанның халык артисты, жюри рәисе Гамил абый Асхадулла нәрсә уйлый микән? Ну, бу җегетне инде без теге беренче чыгышында шаткан идек, күзләрдән яшьләр чыкты. Ну, ышанычлы ул чыгып басуга, аның энергетикасы да бар, харизм ниндидер бар. Хотя булай карасаң әллә нәрсә юк шикелле. Ну, аңа заложен менә шу юморлыкның хисе, аңлый ул аны. Һәм монда бер куркмыйча сөйләде ул, һәм заготовкасы, Айнарның заготовкасы әйбәт иде. Ул даже әлләйләрдә сөйләсәң сөйлидер. Аны өйрәнгән, иткән темасын яхшы итеп алган. Молодец, Айнар. Бик зур рәхмәт. Инде чыннан да конкурсантларыбызга җиңел булмады. Менә силәргә бит инде карап торырга җиңелрәк бәя биреп шулай бит. Менә үзегезне тыйып карасагыз киләме соң менә шу конкурсантлар урынында? Берәрегезне чакырасы килә сәхнәгә? Менә кайсыгыз чыгырга әзер? Тикшереп карага. Аты кырыйдан караганда теге сөйләп, монда юмор нормальный, монда юмор теге көчле түгел, монда нәрсә. Менә кымганны мин булай әйтер идем дип утырган Булат Байрамовны чакырыйк әле, пожалуйста. Нишләп, Булат? Әйдәгез сәхнәгә. Хәзер ничек кирәк икәнен Булат Байрамов безгә рәхәтләнеп күрсәтеп бирер. Булат, давай сиңа берәр ни бирик инде. Менә күз албызга китерик, син менә радиода сөйләп утырасың. Һәм кемдер шалтырата. Әйдә. Гөлназ шалтырата һәм әйтә. Мин радиода утырам. Әйе, син радиода Гөлназ шалтырата, әйтә, мин соңга калам ди бераз, Булат. Бер 4 сәгатькә. Иртәнге радио эфир. Әйе. 4 сәгатьтән инде бетә. В общем, син халыкка аңлатырга тиеш. Гөлназ Сафарның нигә соңга калуынмы? Әйе. Әйдә. Хәерле иртә, мөхтәрәм дуслар, шидән агентлар үз эшен башлап җибәрә Татар радиосында. Бүген кызганыч, мин бер үзем генә, мин Булат Байрамов, һәр вакытта без инде Гөлназ Сафаров белән алып барырга тиеш идек әлеге тапшыруны, ләкин бүген аның зур фаҗига. Һәр иртә Гөлназ Сафаров радиога килгәндә, ул һәр иртә шалтырата, Арча кышка авылында яшәүче әбисенә, әби хәлләр ничек дип, әбисе бүген иртән шалтыратып, кызым, минем алтын кымганны шәлдергәннәр ди. Һәм Гөлназ инде радиога килеп җитәм дигәндә, машинасын бырып, туп-туры 120 чакрым әлеге авылга кайтып киткән. Юхиди хезмәткәрләре очраган бу юлы ишкәк тоткан бер спортсмен. Гөлназ, әлбәттә, инде туктап, нәрсә булды сиңа, нишләр кирәк дип, әлеге спортсменга туктаган, үзенең соравын биргән, ләкин бу спортсмен, беләсеңме нәрсә? Мин элек йөзүче түгел идем, карама син минем ишкәгемә, мин элек камыр батырым. Гөлназ эшнең нәрсә икәнен аңлап, тиз генә үзенең Сечина урамында эшләүче баш табина шалтыратып, алло, Гали Мансурович, сезнең клиентларыгыз качкан ахырысы бүген. Сездә ялтучылар мине монда ишкәк белән хәзер әсиргә алдылар. Мин нәрсә эшләргә дә белмим, Аллам сакласын, каймак чыкса монда хәзер нәрсә булырга мөмкин дип, үзенең телефон трубкасын куеп, Рәхмәт, бик зур рәхмәт, Булат Байрамов. Менә бит, шын импровизация. Булат өйрәнмичә чыкты. Нигә килмисез? Бик зур рәхмәт, Булат, тынычланыгыз, бик зур рәхмәт, утырыгыз. Булат хәзер радиода эшләми, борчылмагыз. Хөрмәтле тамашачылар, мин юморист тапшыруын дәвам итәбез. Һәм күргәнегезчә, безнең сәхнәдә телевизор барлыкка килде. Бер кемгә дә сер түгел, бүгенге көндә күп кенә киноларны татарчага тәрҗемә итәләр, шулай бит. Инде без дә шулай конкурсантларыбызга шундый бер җаза куйдык, алар сәхнәгә чыгып, без аларга ниндидер бер сюжет күрсәтергә тиеш булабыз. Ягъни инде танылган кинодан яисә мультфильмнан ниндидер сюжет, һәм алар шушы сюжетны җанландырырга тиеш булачаклар. Ягъни инде кызык иттереп һәм татар телендә иң мөһиме шул. Һәм беренче конкурсантларыбызны чакырасы килә, каршы алыйк Ралиф Ямалиев һәм Айнар Асатов.
Ралиф Айнар. Инде әйдәгез әле экранга карыйк. Кечкенә генә бер эзек булачак һәм сез шушы эзекне кызык иттереп аңлатырга тиеш буласыз. Ә инде рольләрне үзегез бүлерсез дип ышанабыз. Рәхим итегез. Так. Айда, беренчесе син булырсың, икенчесе мин. Давай. Сония, нишлисең син? Халал ул, халал, курыкма, кел. Кем исемене атап язып куйганнар микән саны? Кем исемене? Мулла абыйны күрмәдем мин, әйтмәделәр миңа. Яшьлегем шишмәсе, син минем. Сония, көт әле, көт мине, кая киттең син? Гөмбә чыкканы җиткән мин, гөмбә. Кайдыр монда булырга тиеш. Яңгыр яудырып Яшьлек кичәгенә. язым, онытмам Сония, кәй, нишлисең син? Нишлисең? Бәдәш, үземдә сизми калдым, нәрсә булгандыр бу? Мин ахырма шланкың ахыр. Бәдәш. Так. Булды, җиттем, булды. Мин сиңа зарплатаны алып кайтып бирәм. Нәрсәгә психланасың? Нормально все. Яра, киттек, әйдә барабыз, кайтабыз. Менә теге якта каядыр безнең йорт шундай булырга тиеш иде, ялгышмасам. Мин ул Галияны бер тапкыр гына үпкәнем, бер тапкыр гына. Тик кенә тор. Ярар булды хатын, кызма. Кайта, хәзер кайтабыз. Табын артына утырып сөйләшербез, аңладыңмы? Ярар. Син әйткәнчә булыр, тынычлан гына матурым, тынычлан. Сония кем, жакыр кем. Сониям. Булды. Гафу ит мине, пожалуйста, гафу ит. Тезләнимме, җаным? Юк. Нәрсәгә бу миңа? Юк, мин сине яратам бит инде. Алгандама. Сония кем. Туктале, бу бит минем сүзләр. Әйтәм бит ялганлыйсың. Син зәңгәрләнгәнсең, сиңа күренеп тора. Күпме йөрисең син монда урманда уже? Ничә көн? Әйттем мин сиңа антифриз эчмә диеп. Мәхә күсәк белән бирәмме сиңа? Сония. Әйтәм бит менә үзең зәңгәрләнгәнсең, менә әйтәм бит бу. Күчә торган чир түгелме икән ул? Унутмам Зәңгәрлек миңа күчмәс микән? Сония каем, ак каеннар арасынан кергән идем җиләккә. Менә концерт өчен түләмәдем, туктар син. Булдым, ай, чөшеп китә, тот мине җимеш, тот, молодец. Килгәндә сукмак мондай түгел иде. Каян кайтабыз без? Так. Емсез. Нәрсә? Үзеңә кара. Бездә көзгеләр юк бу икән шу урманда. Елгадан карарсың. Әйдә. Окой. Тутале, әкреңә, ашыкма. Тавышланма. Бу рольләрне башкардылар. Егет булды безнең Ралиф Ямалиев. Ә инде кыз аватар Айнар Азатов. Аңлаганыңызча инде бу аватар киносыннан егетләр бик зур рәхмәт. Рәхмәт итегез. Инде без сүзне жюри әгъзаларына бирәсебез килә. Аларга ничек ышадым, ышамадым, гомумән алар бу киноны карадылармы, яисә алар аңламыйча карап утырганнардыр. Бу нинди кино турында сүз бара дип. Шулай бит? Булат Бәйрәм. Бу киноны бер 5 тапкыр карадым ким дигәндә. 5 тапкыр. Бу минем яраткан киноларның берсе һәм Ралиф молодец. Айнардан да уздырды миңа калса, монда Ралиф егетне уйнады. Бигрәк тә отышлы, булды аның җырларында куллануы дигән. Ләкин Айнар да урынлы гына үзләренең сүзләрен кысарды дигән кемне антифриз. Әгәр дә менә шул нине бераз гына йомшартыбрак җибәргән булса, әгәр дә Булат Бәйрәм белән Ләйсән Гимаевның җырын җырлаган булсалар, тагын да матуррак булыр, шулай бит? Дөрес әйтәсең син диге. Яшәрдем шешәләрне дип җырлап җибәрсә. Җаныкаем. Рәхмәт җавсын. Булат Нигъмәтуллин. Миңа ошады. Шәп булды, молодцы егетләр. Берсендә теге әйтәсе килми, кайсы яхшырак чыгыш ясады дип барсы да урынлы булды. Антифриз әйбәт булды. Антифриз әйбәт булды. Гөлнас, ничек сезгә ошадымы? Білесің, Тулайым менә гармо ниде дуэт булып эшләүләре миңа ошады, име? Ләкин әгәр дә без чагыштырсак, Ралиф бит ак күлмәктә. Ралиф күлмәктән, Айнар безнең костюмнан иде. Ралиф егет. Егет көчлерәк булды. Айнар да егет. Ул бераз әгәр дә чагыштырганда слабырак булды дип әйтә алам. Ләкин теге егетнең роле дә яхшы иде анда. Ничектер аны Айнарның.
Роль яхшы иде. Ралифның ролі яхшы иде. Уңайлырақ иде кызныкына караганда. Туктале дип һаман бер төрле рәгитреп һәм ул аны Сезгә шундый егетләр ошыймы теге? кызык интонация белән сөйләде. Кызык булды. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм дә инде безнең жюри рәисе Гамил Асхадуллага сүз тапшырасы килә. Менә мин карап утырдым да барысы да яхшы, ләкин ойнар ир кеше булса, тагы да кызыграк буладыр ие. Чөнки менә әз генә рольләрен бутап эшләделәр шикелле. Ну, в общем, әйбәт, үземә дә кызык булды, чөнки без мондый әйберләр бик күршмибез бит инде, кешеләр. Менә шул аватар киносын татарчага тиз генә импровизация белән карап утырып, безнең үзебезгә дә ләззәт китерде. Молодцы җегетләр. Молодцы егетләр! Ралли белән айнарга без бары тик рәхмәтләребезне җиткерәбез. Без инде дәвам итәбез һәм киләсе конкурсантларны чакырасыбыз килә. Шулай ук инде алар да безгә кыска гына сюжетны жанландырып сөйләп бирергә тиеш булачаклар. Каршы алабыз Ильяс Шаһиев һәм Гафур Ибраһимов. Егетләр, шулай ук үзегез бүленерсез рольләргә. Рәхим итегез. О, сәлам. Сәлам. Минем сиңа бер шигырем бар. Авропа кануннары үтеп кирде безгә дә. Үрчтен берми сөешәләр зилә белән диләре. Тукта, син кайсысы? Мин менә бу күзәтле егет. Син кем? Син кем? Вау, транспортер. Мин кайда? Гафур, син кайда? Вау, минем күзгә баш. Сиңа таяк кирәк түгелме? Мин таяк сатайым. Камыштанмы? Имәннәнме? Тия сан теге әйбер кисеп кайткан бер көн усагашы. Шуны. Малай, бигрәк псих менә бу кыз гел күз алдыма килә алмый. Тукта әле, син таяк сатам бит әле. Сине таягым миңа пичагымамыни? Минем күзләрем нинди? Фатих Амирханныкы кебек күрмисеңмени? Әйдә бу крепостьтан чыгабыз соң бу теге Миңа монда шуй. Юк инде. Кара. Мин сине сихерлим. Бу күзләрем минем. Сине икенче дөньяга илтә. Фатих Амирхан күзләре бит. Син мине алай гына куркыта алмыйсың. Кит инде бар. Син дә шәвәли малай, мин дә шәвәли малай. Күпмарадан икебез дә юкта. Кара минем авызыма. Әнә хәзинеке. Минеке сөйләшминегәдер. Эй, син таягында камыштан булды, җүнсез. Кара. Галстугым матур. Әйдә бу крепостьтан чыгыйк әле, монда теге һәм Максим Галкин белән алып Пугачева шартан. Бу крепостьтан соң кая Вьетнам базарында барабыз менә. Тагын минем күзләремә кара, мин сине сихерлим. Крепостьта кебек хис итмәссең. Кара минем тишләрем калгыт белән шыкыйм. Оппак. Зато битең пишрак. Малай синеке аграк икән. Кая йөрдең син? Пишкә кереп чыктыңмы әллә? Юк, синең өеңдә булдым әле генә. Мин өйдә нәрсә булганда янда. Анда пишаралар бит әле. Әнең сәлам әйтте. Егетләр, бик зур рәхмәт. Менә без синдердегез, бик зур рәхмәт. Менә жюрилар килеп утырдылар. Аллага шөкер ие. Ну, ничек сезгә? Гомумән, бер алкыш алыйк әле. Әлбәттә, бик авыр җәза. Менә хәзер үзегез сәхнәгә чыгып шулай ук жанландырып карасагыз, килеп чыкмаска мөмкин. Шулай бит инде. Нинди фикерләр, Гөлназ Сафарова, сездән башлысы килә? Юк, чынлап та авыр, монда тагын бер авырлык, ул әле работа в паре дибез без, име? Парлап эшләп авыр. Бу парда мин нәрсә сизем? Озынрак егетнең исеме ничек әле? Ильяс. Ильяс парда эшли белми. Ул ияләшкән теге үзе генә эшләргә, ул булай өчен дә индивид алып баручылар. Кичерәге Гафур, ул бүлдерә алмады, керә алмады теге кирип китә алмады баштарак. Шуңа күрә Ильяс теге ике рольне дә башкарды. Тегесендә монсында каракны сөйләде, име? Авырлык шунда. Һәм беренче егетләргә караганда, беренче парга караганда алар дип әйтим. Начар дип әйтәсе килми, чынлап та егетләр тырышлар, моментлар булды, кызыклы моментлар булды. Ләкин чагыштырганда бераз гына калыша. Беренче пардан. Ярар. Бәлки аларга теге киносы кызыграк булгандыр, шулай бит инде. Бәлки сез Гарри Поттерны гомумән яратмыйсыздыр. Шуңа күрә сүзне бирәсе килә Булат Бәйрәмовка. Гөлназ Сафарованың сүзләре белән тулайым. Килешәм. Бик авыр бирем, чынлап та монда. Әле чыгып карыйсың әле үзегез, юкмы? Рәхәтләнеп.
Мен яратам андый биремне. Һәм бөтен юмористларга да киңәш итәр идем, ул импровизация өчен менә дигән бирем. Аны үзем дә эшләп карый аласың, өеңдә дә рәхәтләнеп. Ярар, әле тырышырлар, киләчәктә аларга уңышлар, әлбәттә беренче пар алар белән чагыштырганда көчлерәк килеп чыкты дип. Вәт шул гына. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Булат Нигъмәтуллин фикере буенча Миңа ике парда ошады. Чөнки нишеннан да бирим авыр. Теге ул монда сөйләп утыру гына безгә җиңел күренә. Но беренче пар ничектер икесе бергә эшләгәндә тандемда дип әйтик инде. Алар шомарак эшләделәр дип әйтим. Икенче пар килешеп бетә алмады бер-берсе белән. Шунысын гына әйтәсе килә. Булай барысы да молодцы. Миңа бик ошады. һәм инде дәвам итеп сүзне безнең юмор остасына Гамил Асхадуллага бирәсе килә. Менә инде бүләсем килмей, бер пар белән икенче парны икесе дә тырыштылар. Миңа калса Ильяс более активныйрак кеше булып чыкты. Ул анда бер кыз персонажы килеп чыккан. Теге төштә күргәнсем маңына. Аны да тәрҗемә итеп атты ул тиз генә. Ну, менә Гафур кирәк урында үзенең точкасын бәреп алды. Берничә җирдә бик кызык кына килеп кысылды. Шуңа күрә ике парда молодцы, җиңелләрдән түгел бирем. Шуңа күрә без хәзер зур оценка ясамыйбыз әле. Тагы ике парыбызның бар, алар шуларны карагач итокны әйтербез. Бик зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларына. Инде әлбәттә без конкурсантларга бары тик уңышлар теләп калабыз. Инде бүгенге безнең тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Беренче иттереп рәхмәтебезне әйтәсебез килә шушы тапшыруларны төшерергә рөхсәт биргән Туган авылым комплексына. Зур рәхмәтебезне Мунча ташы эстрада театрына. Әлбәттә инде кадерле тамашачылар сезгә һәм безнең жюри әгъзаларына. Татарстанның атказанган артисты Булат Нигъмәтуллин. Татарстаныбызның шулай ук атказанган һәм иң гүзәл артисты Гөлназ Сафарова. Танылган шоумен алып баручы әти, әни урында булган Булат Бәйрәмов. Безнең мин юморист тапшыруның патшасы, Мунча ташы эстрада театрының җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Гамил Асхадулла. Һәм безнең тапшыруыбызның алып баручысы мин Илшат Исхаков. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Инде хәзер каналларны бүтән тапшыруларга күчерергә була. Анда Булат Нигъмәтуллин җырлый, берсендә Гөлназ Сафарова сөйли, икенчесендә Булат Бәйрәмов пешерә, инде Гамил Асхадулла карый. Сау булыгыз. Киләсе чаршыларга кадәр. Пока-пока.